Сәлем, Татар Ньюста қонақта Ильяс Шәрипов. Сәлем. Ильяс, ойнап алабызмы? Айда. Шундай ойын булачак. Син миңа 5 көй уйнарга тиеш буласың, ә мин инде аларны танып алырга тиеш булам. Мөмкин эстрада җырларында, халык җырларында күңелеңә нинди көй якын? Берноль. 1-0? А, то есть yine elimle... Yo, anladım. Oynayabız. Anladım. Салават абый репертуарыннан Ак бәхет, Якты көн, әле бит тумаган. Sizler şolay Якынча ustanma. уфтанма, я. Көрәсем, мен сен жеңер үшін күпме тырышам. Үзіме бір балда эшләмәм. Яран бит. Яра, дөрес әйттең. Бу ниндидер башка милләт көе. Башка милләттән, но безгә бик якын Ләкин алар. мин аның исемен әйтә алмыйм. Әйтсәм ярыймы? Әйе. Галина Казанцева репертуарынан Ак куянның ак баласы җыры, Крәшин җыры. Эх. Герман көе. Як алабек ошаган герман көйе түгел. Түгел? Авыл көйе дип атала, ул тик әлеге авылның исеме бар. Әлеге авыл, әлеге төбәк дип әйтик, урнашкан күрше Башкортстан Республикасында. Шуңа күрә әйдә. Тырышып барыйм. Юк, мин белмим. Борай авылы көйе. Ильяска тагын бер бал. Әйе. Ләкин җиңү миндә. Нишләтәсең инде? Бүген килеп чыкмады менә. Бүген син җиңдең. Әйе, Котлыйм икенче сине. юлы рәхмәт Ильяс, икенче юлы Алла бирсә җиңү синең якта булыр. Будем так надеяться. Дигән өметтә калабыз һәм сорыйк әле безне караучы язучылар әлеге көйләрне таныдылар микән?